Җыелыш бетте инде, сөйләүләр бетте инде. Җыелыш бетте, сөйләүләр бетте. Тагын сорауларыгыз юкмы? Тәкъдимнәрегез юкмы дип сорадылар. Шуннан соң инде мин Нәгыйм апайга әйтәм. Ярар җитәр инде. Сөйләдек инде. Шуннан соң Фәдиләнең шигырен мин сөйләгәнне ишеткәнегез бардыр бит. Сөйләп күрсәтегез әле. Янына нигә 16 заводка безне очрашуга чакыргач, шунда да сөйләде. Бу шигырь шундый. Икмәк тәме. Эссе көлдәй туфракларны таптап, арба тарттык юка иңнәрдә. Кышкы бураннарда чана өстерәдек, авыл саен ипи эзләдек. Күтәртмәләр таккан чабаталар язгы суны ярды аякта. Ыфтанып та түгел, зарланып та гыйбрәт сөйләү бу хакта. Ипи өчен җиләк җыеп саттык. Сыңгар башак тирдән эзләдек. Бозлы салкын тиргә тезләндек. Ипи өчен үрдек чабаталар, чыпта астык өйнең түренә. Ипи юкта бүтән хәсрәтләр дә бик кечкенә булып күренә. Бүгенгенең гүзәл яктысы да тылсым булып күктән иңмәде. Күпләребез газиз гомерен бирде, бәхетләрен бүлеп бирде. Шул шигырь әзрәк килде дә, Тәзкирә апай нинди җыр җырлыйм ди. Мин әйтәм, менә Зәйнәб Фәрхетдинованың Кычытканнар һаман шук икән дигән бер җыры бар, әле соңарак кына җырлый башладылар аны. Шуны җырласагыз, без канәгать булыр идек. Һәм каршыга чыгып, шул җырны үзе баянда уйнап җырлады. Баянда уйнап җырлады. Шул хәтле матур җырлый бит ул. Шуннан соң болай хәзер баяны күтәреп кереп бара бу. Безнең арттан бара бу. Рәхмәт, Тәскирә апай, диде китте. Менә шулай кереп, ие. Монда теге мин батырчылык иттем инде. Монда укыдылар, Вагиз дә, Марат та укыды. Алар укыганда каникулга киткәндә.